Сегодня, 4 февраля, у нас проходит первый молодежный образовательный форум Гафурийского района «Свежий ветер» Жуян-Гулыш. И собрались здесь самые активные, самые инициативные молодежь, которые хотят чего-то в жизни, у которых есть какие-то цели. Проведение этого форума для нас является таким своеобразным достижением. Это только начало, и дальнейшие такого рода мероприятия будут и дальше, и каждый год, и по несколько раз в год. Целью этого форума является выявление инициативной, активной молодежи, объединение молодежи, создание какого-то такого объединения молодежи, которое могло бы дальше в будущем развивать район, развивать республику и развивать страну. Жуян-Гулыш «Свежий ветер» форумы менің үшін ол ғафуриячтардың хәрәкәткә килтерү, уларга яңа юнәлеште күрһәтү һәм бер үк урында ятуды бетерү. Сақтарында, бірінші, екінші курстарында оқығанда, менге немедер етмеген хымақ. Чөнки мәктәптәрдә оқығанда, гимназияда оқығанда, мен барғанда түрлерде қатнашып, актив болып берген. Сақты итке төшіріп, нишәптер менің шундай еремді, қатнашып йөрүемде онытып, башка кешеләр қатнашып йөргән менә итке төшіріп, һәм ошо актив вакытларымда кайтарга мәҗбүр булдым. Шундыктан мен 3-нче курстан башлап Гафури яшьләр берлегенә кушылып, улар менән төрле конкурсларга йөреп, форумнарга йөреп, менә яйгы форумнарында йөреп, улар менән танышып, бергәләшеп, үзебез төзегән проектларны дөньяга аштырып, менә бүгенге форумда ла безнең бергәләп эшләнгән емешебез дип әйтеп була инде. Шул форумыбызды без беренче үткәрәбез, беренче опыт һәм ошо форумда гына безнең эшебез бетмәс дип уйлыйм, чөнки без һәр ел һайын, һәр көн һайын без үтешеп торабыз. Елда үткән һайын без төрле форумларда катнашып, төрле опытлар алып, үзебезнең дә Гафури районында шундый форумларда ел һайын үткәрергә тырышырбыз дип әйтә алам. Я очень рада, что пришла на этот форум. Спасибо большое организаторам, спикерам. Я получила очень много информации и надеюсь, в будущем я сама когда-нибудь стану таким же спикером, как и все те, кто приехал сюда. Мне очень понравилось, честно. Я узнала, как делать проект. Надеюсь, я в дальнейшем сама когда-нибудь сделаю такой же масштабный проект, как и этот форум.